Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип башлыйсым килә бүгенге тапшыруыбызны. Андыйлар бар микән инде ул диярсез? Баралар. Бар. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм кунакларыбыз? Бүген башваткыч тапшыруында кунакта үзләре яза, үзләре җырлый, үзләре төрле уен коралларында уйный да белүче чын татар егетләре. Әйдәгез, аларның үзләре белән якыннан танышыйк әле. Беренче кунагыбыз Казан шәһәр филармониясе артисты, җырчы, баянчы, үзешчән автор, башкаручы Айзат Шәйхелмардан. Икенче уенчыбыз Илһам Шакиров исемендәге Татар җыр фестивале, Рәшит Вахапов исемендәге җыр бәйгесе, татар моңы яшь башкаручыларның телевизион конкурсы лауреаты, җырчы, автор, башкаручы Руслан Галимуллин. Һәм өченче катнашучыбыз җырчы, баянчы, автор, башкаручы Илфир Искәндәров. Егетләр, уеныбызны башлап җибәрбез. Шулай да уенны башлаганчы аның кагыйдәләре белән танышып китү дөресрәк булыр. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Сорау миннән, җавап сездән. Һәрбер дөрес җавап 1 балл алып килә дигән сүз. Шунысын да әйтеп узыйк, башваткыч уенында 1 авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, 2 балл иясе булачаксыз. Башваткыч уенының үзенчәлеген барлык тамашачылар да белә. Бүген башваткычта катнашкан һәрбер уенчы бик тә матур, истәлекле бүләк кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм әлбәттә, уенның азагында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм инде җиңүчегә әлбәттә тәкъдим ителәчәк супер уен. Әгәр дә сез супер уенны кабул итеп, катнашып, супер уенның соравына да супер җавап яңгыратсагыз, башваткыч тапшыруынан һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә алып кайтып китәсез дигән сүз. Менә шулай. Егетләр, уенны башлап җибәрәбез. Димәк, беренче сорау сулдан уңга. 5нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Бик борынгы шәһәр. Ул 9-10 гасырларда Болгар дәүләтенең төньяк шигендә саклагыч ныгытма буларак барлыкка килгән. Иван Шишкин, Марина Цветаева, Бехтерев кебек танылган кешеләр яшәгән. Мәдәният учакларының берсе булган уку йорты да эшләп килә бүгенге көндә бу шәһәрдә. Руслан, ялгышмасам, Алабуга. Һәм дөрес. Җавабың дөрес, ялгышмыйсың, Алабуга. Алабугадагы уку йорты белән таныш уенчыбыз да бар. Илфир, ялгышмасам, ул сез сөйләп китегез әле бу шәһәр турында, бу уку йорты турында. Мен өзем Мамалыш районы Түбәнек авылыннан, шушы Алабуга шәһәрендә инде, Елабужский культура искусствода инде мен 4 ел белеп алдым. Укытучылар бик яхшы. Мен хәзергә менә студентларга да инде теге мәктәпне бетергәннәргә әйтәм, барыгыз, укыгыз. Минем дә, Рафил, Алабуга шәһәре белән бәйле тарих бар. 90-нчы елларда булды инде бу. Мин яхшы рәсем ясыйдым, яхшы баянда уйныйм инде. Хәзер киттек тә әйтәм, Алабугага оркестрга керәм. Безнең бит инде балачактан белем юк, мәктәптә йөрмәгән. Алабугага барып кирдек тә, хәзер кая керәсең? Әйтәм, все, баянга, баянчы булам дип. Әйдә биеп карал диләр. Бийтеп карадылар да биюг алдылар. Шунда кызык хәл булган иде. Ну, инде параллель Аллага шөкер баянда да укыдык. Чыгышыгыз белән сез? Мин үзем Актанышлыкы, Актаныш районы, Киров авылыннан. Алабуга әйткәнемчә инде Алабуга мәдәният агарту училищесында биюдә укып, ну, тәмамлай алмадым. Мин армия сафларына киттем инде. Шулай ук авыр елларга туры килде язмыш. Аннан кайткач инде Агыйдел җыр ансамблендә хезмәтемне дәвам итеп. Әле монда сөйләрлек сүз күп. Димәк, әле сөйләшәбез бу турыда. Руслан, инде җавапны син яңгыраткан идең. Алабуга белән синең элемтә ала юк бугай. Алабуга белән якынла килмәгән. Мин үзем чыгыш буенча Әднә районыннан, Әднә районы, Әднә авылы. Шун Казанда инде уку йортларында сөйләп китте егетләр. Мин дә үзем Казанда укыдым, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында. Biz yine yöneliş folklor, anda yine folklor boyunca bizden anda oyun kuralı da var, biyu da var, jır da var. Üzerine göre bir şunu kungilli, şu kadar kızık buldu yine o. Biyip, mene Ayzat Efendi edip etti, biyip settik. Şundan sonra oyun kuralını oynayı bilesin hadi. Oyun kuralını farklı bir arada oynayıp settim. Uzun bilgen şeyi kollap, elanda yere yapkına gelgen vakit. Anarcha o'qigan yo'q, bilmaymiz, bilim yo'q, muzikal bilim yo'q. Anara jir
жырдан жырладық, шиғыр сөйлеу, шиғыр сөйлер ақшалар. Шиғыр сөйлегенде шиғырны білмеймін, несіне сөйлерге екенін. Шунан шул бір жырның қайсы жыр екенін, үйіне шул жырны шиғыр етіп, матыр етіп сөйлеп, ғаламатлар қылдық енді. Үстен асқа бірінші сан 5 харифтан тұрған сөз ялқынлы мәғінәсіне ие болған ир ат исеме. Ғаскәри деген мәғінәсе де бар. Түрки тілден кірген исем бұл. Илхам. Илхам. Қызғаныш, әліге жауап дұрыс түгіл. Мен мұнда жерде жоғалып қаласың бітер. Міне шулай. Башта ішлемейді. Сен енді Илфир жоғалып қаларға тиіш түгіл енді бұл шырақта. Илфир бұл. Темеге басып жауап яңғыратабыз. Дайзат әфәнді демек? Илфир. Илфир әлбәтті. Жауап дұрыс. Имада көрем, бүгінгі тапшыруда да баян. Ғұммен баян білән, инструмент білән танышлық, дуслық қойшан башланып кетті. Бабайлар ике яктан да менің ойнағанлар енді, һәм өзімнің әтием ойны, абайларым да ойны әзірәк енді, алар енді өзләре үшін генә енді. Шуңа күрә ул ике яктан да безгә бирелгән, һәм иң беренче мине әти өйрәтте инде. Гармунда Бұл хромка гармонында? Юк, Талиан гармун дип әйтим мәсәлән, Талиан гармунда өйрәтте ул. Һәм дә инде аннары әзрәк Талианны шыгыртата башлагач, минем уйнисем килде шу уен кырагында инде. Баянда. Әти мине өйрәтте инде, әти нинде дип, әти миңа әйтеп тә куйган, менә улым, бер уйнап китәрсең дә, аннары үзеңнән өйрәтергә сорарлар. Менә минем калны аңларсың әле дигән. Менә бер шәйгә дә өйрәтәс килми. Суайма. Ул теге түземлек җитми, түземлек. Мин инде сайттан чыкканда уже гармунда уйныйдым. Яхшы рәхмәт Илфир. Карабыз Агатага, Айзат әфәнде, сезнең алдыда мин күрәм инде баянны. Мунчада башланды бу хәлләр. Мунчада чынлап рәхәт уйнавы, гармунда, ике рәтле гармунда уйный башлаган идем. Аннан соң кичкенә гармуннар, алар каян чыккандыр ул вакытта, ул кичкенә вакытта әтиләр тырышты микән, әниләр тырышты микән. Тора бара инде гармон, таляннар, баяннар иң күңелгә ятышлысы инде ипләп кенә баянга күчтек инде. Руслан, Үзем көйләрне язам баянда. Эштә бар фортепиано, аның белән уйныйм, аның белән миңа күпкә җайлырак, күпкә уңайлырак. Ул теге гармонист яктан теге җырны дөрес итеп язу, дөрес итеп җиренә җиткерү өчен бер нинди дә булса уен коралы кирәк. Рәхмәт җегетләр. Алга барабыз, үстән аска икенче сан 5 хәрефтән торган сүз авторитет, дәрәҗә дигән сүзләрнең синонимы, татарча бер синонимы, бер сүзе бар аның. Тимәгә басабыз. Абруй. Абруй. Айзат Шәйхелмардан җавап дөрес. 1 балл. Хөрмәтле тамашачылар, абруйлы һәм дәрәҗәле егетләр бүген бездә тапшырда кунакта. Без дәвам итәбез. Сулдан уңга 7нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Исемен белергә кирәк бу шәхеснең. Баянчы бу. Күкмара егете. Баян, хромка, Курай. Саратов, Талиан, кичкенә милли гармоннарда һәм Кавалда уйный. Руслан Тимәгә беренче басты. Бу ялгышмасам Айнур булыр ди. Бу Айнур булырга тиеш кенә түгел, бу Айнур бу. Айнур Муратов. Айнур Муратов. Барабыз алга таба сулдан уңга 8нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Зифа Басырова репертуарында бер татар халык җыры бар. Аның сүзләре тексты булайрак. Әй дускаем сиңа әйтәм, гармунчы булсын ярың, гармунчының менә шушы нәрсәләре сайын мәхәббәт аның дип җырланыла. Нәрсә турында сүз бар, Айзат? Буын. Буын турында сүз бар. Җавап бирегез, әфәнде. Җырга моңга сәләт буыннан килә дип әйтү дөресме? Безнең әти ягыннан да, Аллаһка шөкер, әниләр ягыннан да җырчылар, баянчылар бик күп, әтиләр ягыннан бигрәк тә баянчылар бик күп. Әниләр ягыннан җырчылар инде. Менә аларның сәләтләре күчкәндер дип уйлыйм инде. Чөнки әле инструментларга, уен коралларына дип әйтик, күчкәнче мин әбиләргә, бабайларга безнең якта Актанышта әбекәй, бабукай дип сөйләшәләр инде. Аларга барып кайтыйм әле дип кичтән чыгып китәләрем төннән, 9:00, 10:00 чыгып китәм дә, һәм тегендә иске мастерскойда комбайнның бункерларына тибә байтып, монда кеше бармы дип тегенең яңгыравышын ишеткәч, шунда башын тыгып җырлап йөридем, мотор итеп.
моңлы көйләрне. Без конкурсларга Рафил күп катнаштык. Безнең мәктәптән рәхмәтле мин үзебезнең менә Илсия апага исемнәр белән әйтәм инде, Ренат Шарафетдиновка. Алар безне этәреп беренче Мизәлә шәһәрендә зур конкурсларга алып барды. Укыган елларда. Укыган елларда китте шул чорда инде. Мин инде Балтач районында эшләгән еллардан соң, менә хәзер Казанда 7 ел. Шын дөресен әйтергә кирәк, Балтачта яза башладым, җырлардан ничектер илһам килә инде. Ә монда менә үзем аларны тотып, үзем җырлар өстендә эшләп, әле генә ныгытып алындым дип әйтәсем килә. Беренче язган җыр кайчан? 2002-2003 еллар. О, бу инде күптән. Шулай да менә бүгенге тапшыруга кадәр килеп, егетләр сезнең тарафтан музыкаль күчтәнеш яңгырамаса дөрес булмас иде. Һәм Азат әфәнде, менә сездән сорарга буламы хәзер менә шушы көннәрдә бәлки иң ахырдан иҗат иткән бер җырны башкаруны сорарга. Рафил достым, нәкъ өстенә басдың, менә күңелне сизгән шикелле булды. Буквально күп булса бер атна тияседер инде. Язылган, тотып уйналган, шуңа күрә бүген инде үземнең бик яраткан, бик хөрмәт иткән, мин аның фанаты дип тә әйттем әле үзенә, иркә белән бергәләп башкарасы килә бер җырны. Якташыбыз Мирхази Разов шигыре, һәм минеке үземнеке, «Бирешмин» дигән җырны җырлап китәсе килә. Рәхим итегез мәйданга. Авызынан балдамай дип аттырды балан язмыш, булды инде шикәре дип кызында каптым ялгыш. Гел бал түгел ашы барыш, ашарга туры килде. Язмыш усал авыр шакта ушикләп шашып көлде. Алып китте аппак юлдан, борылды карасынан. Җил давылны күрсәтте ул минәдәм баласына. Яраларга сүзен салдым, сынады, сындырмадым. Хәлсезләнгәнгә шөбһәт килде дип başıma dındırmadı. Dillerine baldamaydı, baktadı bitmiş yazmış. Şu şağınında hatır eğitti, yakasına nık yapış. Cibermedi şatlığın, yuvaltma o ışığını. Şundan bir şimin saklayım bəxet qışımını. Cibermedi şatlığın, yuvaltma o ışığını. Şundan bir şimin saklayım bəxet qışımını. Saklayım bəxet qışımını. Автор башкаручы Айзат Шәйхуллардан үз иҗат иткән бик матур гына бер җырлы башкарды бүгенге тапшыруыбызда һәм әлбәттә бер балга лаек булды. Айзат Шәйхуллардан. Өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз кыскартылган, халык арасында кулланышта йөргән сүз бу. Эшкә янулы двигатель ярдәмендә йөри торган машина дип әйтик инде, техника дип әйтик. Халык телендә яңгыр итергән, яңгырашлы. Әйтеп карыйм әле. Әйтеп карагыз. Булсын. Мәпит. Азат әфәнде. Сез бик якын. Руслан? Матай. Матай җавап бирегез. Әйдәгез, бераз гына балачакны искә төшереп алабыз. Матай булдымы сездә? Матайларда йөрдегезме? Йөрергә туры килдеме? Нинди техникалар? Әйдә, Руслан, синнән башлый. Нинди техникалар? Мәпитни, матайни барыбер инде ул. Әйе.
районда авылда дип әйтгәндә күрше җегетләр кайтадыр Ульяновскидан. Шуннан шул җегетләрнең бар иде, әтиләренә калгандыр инде ул Иш планета 3. О, Шул бар иде. бу зур техника бу. Зур техника бит инде. Ул без ул әле малайчалай гына шуны этеп кабызабыз. Шәүдәтәү. Кем утырып кала, утырып китә. Шуннан кол йөреп кайт. Шуны үзебезгә кызыктау аша бирдек. Әлбәттә, яшь вакытта матайлар бар иде. Матайда йөрдек. Теге үкенештә калмады. Әйе, күрәсен күрдек. Күрәсен күрдек әйе. Бездә генә булды. Нәр Иш Юпитер 5. О, Әтинең мотоциклы бу. Төнне менә уйлап карагыз егетләр. Нинди йөрәктәр булган ул яшь вакытта. Гараждан люлькасын салдырып, коляскасын дип әйтгәндәйме. люльканы салдыру, үзе бер мөгъҗиза бит әле. Шуны салдырып, итеп алып чыгып, әйме, һәм каян тапканбыздыр ул Себерке белән теге җирне себереп, кумны бер нинди из калдырмыйча алып кайтып, кызлар янына барып, күрше авылга 5 километр кайтарып кертеп куеп, тагын себереп куядырык моны. Менә мин шул вакыттагы башның эшләмәвен әйтәм инде буларга. Аның люлькасын ник салдырга инде кызлар янына барганда, шулай бит, әйме? Рәхәтләнеп кызларны тия бир бит инде. Самый кирәклесе. Самый кирәклесе люлька бит инде шул чагында. Кызлар бит артка утырган, кочаклап биргән. Менә шунысы кирәк булган инде аның ул чагында. Эльфир, синең белән дә искә алып китә инде бу мизгелләр. Булгандыр. Булды, без инде безгә Урал велосипеды булды инде. Иң беренче. Ул безнең 3 братка бер велосипед булды. Без барыбер велосипед сөзмәдек. Бергә үсеп, уйнап үстек инде. Аннары мотоцикл булды инде. Мотоциклдан соң аннары уку юллары, машина булды инде. Шулай ук бик текәм Иш планета 5-та йөрдек инде без. Җегетләр, сез галәмәт булгансыз. Мин Кәҗә Матаеннан гына башлаган идем Минскида. Әйе, бездә авылда шул иде инде. Текә егетләр бар, сездә юк иш Юпитер планетасының бер хәл. Планета инде бик теге урысча әйткәндә бик капризный мотоцикл бит инде планета дигәне. Әйе, Юпитер Иномарка инде. Әйе, Иномарка. Акыра сез хайран, теге халык телендә блатный җегетләр булганыгыз икән. Ярар, яхшы егетләр, матур хатирәләр белән тапшырыбызга таба дәвам итә. Сулдан уңга 6-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Татарстан Республикасы көнчыгыш чигендә урнашкан район. Руслан? Актаныш. Актаныш, җавап дөрес. Руслан Галимуллин. Һәрбер төбәк үзенә күрә бер төрле аерма белән бара бит инде. Мин карап торам да, менә монда сезнең каршыгыздагы күчтәнәчләрнең дә нинди төрле икәненә шаккатып торам. Әйе, менә мин әйтәм, өчесе 3 төрле җирлектән, өчесендә дә 3 төрле тәмлүшкәләр. Биредә инде без кадерле хатынымның кул эшләрен, кул җимешләрен, үз кулы белән ясаган җимешләрне алып килергә тырыштык. Булдыра Аллага шөкер, гөмбәсен дә ясый, помидорын, кыярын, биредә инде менә матур-матур тәмле ризыклар. Авыз итәрсез, чәй эчерсез, кадерле хатынымнан Казан шәһәр филармониясының администраторы залда кунакка чакырып калды, килегез концертларга һәм әлбәттә күчтәнәчләрдән авыз итсеннәр дип күп сәлам әйтте. Һәм күп сәламнәрне Ләйсәрә ханымнан кабул итеп алабыз. Күчтәнәчләр өчен дә бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Күчтәнешкә килгәндә, быел бит инде Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh шөкер, игеннәр уңды. Менә бу шушы игеннәрдә яз, җәй айларында тибрәлеп үскән арышларның уннарыннан эшләнгән чәкчәкләр. Авыз итәрсез, Алла бирсә. Һәм чәчәкләрен дә төрлеләре менә төрле фасонда, төрле размерда махсус шулай дип килдем. Татар халкының шәй табыны янәшәсендәге иң күркәм ризыкларның берсе дип кабул итәбез. Рәхмәт. Күчтәнәч алып килдем инде. Бал, үзебез Мамадыш балы. Мамадыш балын аерым бер авыз иткән юк иде әле. Шуңа күрә Мамадыш балын да тәмләп Эльфир Искәндәровтан күчтәнәч дип тәмләрбез. Бик зур рәхмәт егетләр, матур тәмле күчтәнәчләрегезгә. Сездән күчтәнәч булгач, минем дә күчтәнәч булмый кала алмый. Шуңа күрә бер бал, һәрберегезгә берәр бал. Алга барабыз егетләр, өстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Халык алдында чыгып нәрсәдер сөйләү, нәрсәдер эшләү, башка төрле атала бер сүз белән. Чыгыш. Тимәгә басабыз, җавап бирәбез. Эльфир Искәндәров. Чыгыш. Чыгыш әлбәттә. Эльфир Искәндәров. Бу көннәрдә кайларда нәрсәләр белән янып йөрисез, кайларда чыгыш ясыйсыз? Казан шәһәр филармониясында зур проектлар башлана. Узган ел инде мин үземнең яңа якларымны да ачтым. Мин дөресен ачмадым, мине ачтылар. Без инде музыкаль спектакльләрдә уйный башладык. Ул булмасын Золушка,
Аладдин, Зәңгәр шәлдә генә мин 2 рольдә үзем. Bir zəngər şəldə 2 rolda. Зәңгәр шәлдә. Үз-үземнән курка-курка уйнадым хәтта. Аның булса берсе Җиһанша, берсе Шәйхи бабай. Быел инде Мырау батыр. Мине кем дип уйлыйсыз? Монда мине аю итеп кыйганнар. Менә бит. Иң мөһиме тышкан итмәгәннәр икән. Инде киемнәр, костюмнар тектерделәр. Шушы музыкаль спектакльләрне Алла берсә, һәм инде сольный концертларыбыз бар. Һәрбер менә узган елына мин 6-7 артистыбызның, җырчыларыбызның концертында хезмәт иткәнмен, хезмәт куйганмын. Үземнең сольный концерт булды узган ел. Яхшы, Руслан? Чыгышлар белән бәйләләни нәрсәдер теге мактар эшләп булмый. Шулай да артистлар белән чыгышлар ясарга туры килә, әлбәттә, төрле чараларда, чыгышларда, концертларда дип әйтик. Шуңа күрә теге тик торган юк. Тик торган юк, Аллаһ. Иң мөһиме, Һәр вакытта эштә, хезмәттә, Аллаһ шөкер. Һәм шушы эшчәнлек бара. Шул эшчәнлек бара. Яхшы, Илфир? Концертлар булып тора инде ул. Эшләп торабыз һәр вакытта да инде. Мин инде Зөлфир Алмаз Мирзаевлар группасында эшләп алдым инде. Эшләп алдым дип 3 ел эшләдем миннән атагал инде. Быел инде менә Көмеш күл җырына клип төшереп җибәрдек инде. Яңа җыр. Менә Алла берсә күрсәтеп җибәрәбез инде. Һәм дә инде менә бу авыл тирәләреннән үземнең иҗат белән шу җырларны халыкка чыгарасым килеп әзенә концерт уйлаштырып, шәхси концерт оештыру турында зур планнар. Менә шундый планнар. О, җегетләр, зур планнар бар икән, зур планнарны матур итеп чынга ашырга насыйп булсын. Иҗади уңышлар сезгә башлангычларыгызда дип торыйк. Алга барабыз. Сулдан уңга 9-нчы сан 5 хәреф. Тәмле ашарга яратасыздар, җегетләр? Уютылган сөт. Катык. Катык. Җавап дөрес, Руслан Бирбал. Ашарга яратасыз, әлбәттә, ләкин үзегез пешерү мәсьәләсе ничегрәк? Үзегез пешерәсезме, пешерә беләсезме, яки хәләл җефетләр генә тырышамы диген. Ие, алар гына тырышамы? Булганда хәләл җефетләрне кырашыбыз инде, булмаганда үзебез әзерләп башлыйбыз. Без инде авыл балалары булгач инде Йомырка кыздыра беләбез инде. Нәрсә дип әйтим, ит, бәрәңге, безгә инде бәрәңге шулпасы дип әйтим инде. Ну, ират инде ул барыбер тәмле итеп пешерә инде ул. Үзенчә. Үзенчә барыбер аннары анда тормыш иптәшләр килә дә, ашап карый, Алла тәмле булган бу, ни дип, шулай дип әйтеп тә куялар. Ничек итеп шулай пешерәсез сез аны дип торыйлар. Күңел үсеп китә шунда. Ярар, яхшы, яхшы. Җегетләр, Айзат абый, сезнең ничегрәк? Егетләрнең сүзенә куәт, ират чынчында тәмле пешерә. Монсы бер сүзсез. Мин шулай дип әйтер идем. Нәрсә белән бәйле икән, аның бармы берәр сире? Чөнки хатын-кыз үзегез беләсез инде, алар иртәгәсен, берсе көнгәсен уйлый эзләп саладыр инде күрәсез. Без җәлләмче салабыз. Байны тутырабыз. Итне теге алар юка-юка туры. Без иркенләп, киң иттереп. Шуңа күрә мин лично үземнең шәхсән пулауны бик яратам пешерергә. Пулауны һәм ашның төрлесе инде. Ә калган ит белән бәйле бөтен ризыкны җайлап. Хәзер интернет заманы карап эшләргә була. Эшләргә шушы урында тагын мактанып китәс килә җегетләр. Хатынга әйтеп киттем, специально әйтәм. Кайткач ашыланмасын, урышмасын, тиргәмәсен. Әле ашаудан тыш чәч алам. Чәч алырга усталым мин тагын. Парикмахер. Хатынга алып биргән идем 17 меңгә тегү машинасы. 15 меңгә укытып чыгардым. Һәм шушы машинада үзем тегән булмады. Менә егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип юкка гына тапшыруны башламадым. Үзегез күреп һәм ишетеп торасыз, җәмәгать. Рәхмәт, егетләр. Руслан, тулай торакта торганда, базында укыганда бәрәңгене булсамы галәмәт дип пешерә торганы, иң мөһиме шунда өйрәндем пешерергә кара будайны. Кара будайны нинди генә фасоннарга китереп, ул теге сыйыкта, катыда, нинди ул галәмәт инде ул. Аны иттә кушасың, суганда кушасың, ул фарышлар кушып алып килеп кандырабыз инде. Ул вакытта хәзер бәясен белмим инде. Тәгелек ул теге самый доступный бәя тизенә чыгасың да, тизенә пешерәсең, ул узак түгел. Шуның белән менә кара будайны нинди фасонда кирәк, нинди елның, нинди көннең, нинди вакытында кирәк пешереп бирә алам. Төрлечә. Менә бит нинди оста җегетләр. Җегетләр. Рәхмәт, барабыз алга. Үстән аска 10-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Җыелыш.
Отырыш деген мәгънәләргә ия бу сүз суфиларда җырлы музыкалы кичәләр менә шулай аталган. Тамаша. Тамаша түгелме? Тамаша түгел, ләкин якынаясыз. Уенлы, җырлы, биюле. Айзат абый. Мәҗлис? Әлбәттә мәҗлис. Җавап дөрес. Мәҗлис. Менә бүгенге тапшыруыбыз әлбәттә табынлы мәҗлис булмаса да, ләкин үзенә күрә бер төрле тамаша. Шуңа күрә тагын берәр музыкаль мизгелгә тукталып китсәк, тамашачылар да шат булыр иде минемчә. Айзат әфәнденең матур җырларын тыңладык. Илфир, бәлки сезнең белән дәвам итәрбез. Рәхим ит әйдә мәйданга. Иртәләрен безне назлы тавыш җиле әнкәй моңы безгә дәште. Ачы язмыш күге читләп үтте безне. Син булганга безгә тимәде. Әнкәй күңеле моңлы Kışakları cılır, yılatmağız elkey yüreğin. Sabı bala kübek, inlerine kırınıp, pay tarası gilem yaşlıkını. Sizdirmişe bizge, yıllar ötüp gider, Sulanıp pala yüreğim. Ənkəy bəğrim deyip, irkələnib sıyıp, seni qışam bugün əniyem. Ənkəy küngülüm ağla, qışakları jılıb, yılatmağız Elkey yüreğim, sabı bala kübek, inlerine kırınıp, pay tarası gilem yaşlıkına. Sabı bala kübek, inlerine kırınıp, pay tarası gilem yaşlıkını, pay tarası gilem yaşlıkını. Илфир Искандаров, Айгөл Хасанова сүзләренә иҗат иткән бик матур, күңелләрне айкап алатырган җыр яңгыратты. Әнкәйләр турында һәм әлбәттә инде шушы матур җыр белән үзенә бер баллы булды дип әйтә алабыз. Илфир Искандаров бер балл. Егетләр, менә игътибар итсәгез, без җайлап кына башваткычыбызның уртасына, яртысына җитеп киләбез икән. Шуңа күрә бераз гына әлегә тукталыш ясап, кайсы уенчының күпме балл җыйганын игълан итеп куйыйк әле. 3 балл иясе Илфир Искандаров. Һәм әлегә бер тигезлек барлыкка килде. 6 балл иясе Руслан Галимуллин һәм Айзат Шәйхуллардан. Икенче яртысын башлап җибәрәбез. Өстән аска 11нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Татар халык җыры. Җырның исеме кирәк. Ак сусарлар хәбәр бирә. Судагы кондызларга. Мин сагынсам айга карыйм. Син кара йолдызларга. Айзат? Йолдызларга. Йолдызларга дигән җыр дип уйлый Айзат әфәнде, тик не кызганыч. Җырның исеме кирәк. Җырның исеме кирәк. Җырның исеме кирәк. Син кара. Аха. Картоф. О, менә монысы инде дөрес җавап Айзат Шәйхуллардан. Картоф.
Татар халык җыры, әлбәттә, күңелләргә якын барыбызда яратып тыңлый торган, яратып җырлый торган җырларыбыз. Шулай да, менә сезнең үзегезнең күңелләргә нинди тема якын, егетләр? Күбрәк текстларга карап инде, ул текстта менә туган як һәм әткәй янкәйләр турында инде, мәхәббәт инде хәзер менә бүгенге көндә күп нинди генә шагыйрьләр җибәрсә дә инде күпчелек мәхәббәт бара инде. Бар инде аны кайгылысы да бар, анлары да бар. Сагышлы мәхәббәт бар име? Җавапсыз мәхәббәт. Мәхәббәт турында хатын-кыз шагыйрәгә караганда ир шагыйр күпкә теге җирдән йөргән мәхәббәт турында яза, уларны чынлап торып теге үзеннән кичергән яза. Хатын-кыз шагыйрәнең мен теге хурлап та әйтүем түгел, итеп әйтүем түгел, начар итеп әйтүем түгел ул. Асыда кирәктер күктә шып йөргән мәхәббәт турында. Илаһи. Ниндидер теге күз аллаган мәхәббәт турында яза хатын-кыз. Ират ничектер җирдәге мәхәббәтне күбрәк тасвирлый. Бу мәсьәләдә минем үз фикерем бар. Үзеңнең кичерешләр белән бәйле, үзеңнең тарихың белән, үткән юллар белән бәйле бер теманы аласың да, шушы темага автор эзлисең, язучы. Шунда андый практика бар. Мин менә үземнең берничә җырымны Балташ районыннан Лилия Гарифуллинага шулай яздырган булды. Заказ биреп яздырган. Заказ биреп. Шулай да тагын бер сорау, кайчан языла җырлар? Мәсәлән, мин үзем күбрәк юлда рульләр артында күп йөргә туры киләм. Алдында килгәндә, үзем генә йөргәндә китуа, аны мин телефонны диктофонга яздырып куям, аннары кайтып шушы уен коралы белән эшкәртеп бетерәм мин аны. Күп чиракта менә фортепианода утырганда илһам килеп китә, баян тартып утырганда илһам килеп китә, шул вакытта яза алыйм. Минем ул теге каядыр карап куелган шигырьләрем бар, мин аларның теге күңел турында, күңел дәфтәрендә язылган дигәндәй, алар йөри минем. Менә карале шуңа туры килеш бу дип. Менә Айзат әфәнде әйткәнчә, ул теге көйнең аның үз моменты, үз вакыты була. Үз вакыты, шулай. Ул теге булай гына каяндыр килгәндә, каядыр хәсрәтләнергә мөмкинсең, каядыр шатланырга мөмкинсең. Күңел халәте. Шул вакытта туры килгәндә, көйдә шушы шигырьне туры килеп, ул менә җыр шулай туадыр дип уйлыйм. Әлбәттә, Руслан, алып куясың ул шигырьләрне. Күпмедер вакыттан соң сиңа илһам килгәннән соң исеңә төшә, хәтер дәфтәреңә барлап, теге шигырьне күтәреп алып, шул вакытта языла. Алай да була. Яхшы, Илфир, сезнең ничегрәк? Ул көндүздә язып була, кичке якта мин күпчелек менә кичке якта язам инде. Менә хәзер бит инде без малай үстерәбез. 2 яшьлек малай бар. 10-нан соң, 9-дан соң инде без инде 9-дан соң инде. Уже баланы йоклатырга инде, йоклатабыз. Ул вакытта менә алып нәрсәдер язасы килә. Баянда уйнап утырып булмый бит инде балай йоклаганда. Уйнасаң ул торып чыга инде дигән шикелле. Шуңа күрә хәзер менә бер ни бар. Күңелемдә йөрим, шулай бер төнне чыгып, мен машина зур. Машинага чыгып бер ки язасым килә, и шуны кайчанда булса бер сөйләрмен дип, менә шундый күңелдә бер ни йөрим. Шундый бер хыял йөри. Яхшы, барабыз алга таба. Өстән аска 12-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Тынлы музыка уен коралы. Эфир! Курай! Җавап бирәсез сез катарып. Гаиләле кешеләр бит инде сез. Бу иҗат мәсьәләсенә гаилә ничек карый? Менә шул балалар, Илфир, инде син генә бу теманы кузгаткан идең. Марселя белән инде без туйлар, юбилейлар алып барабыз бит инде. Марселя ведущий, ул үзе журналист инде, ул тамамлады инде ул. Шулай иҗаттан ерак түгел. Без бергә барабыз, бергә кайтабыз. Җырны инде эшләткәндә инде җырны язам да, ул инде әйтергән булып менә бу җыр матур, әйдә моны эшләт дип, менә шундыйрак әйберләр бар. И ярдәме дә күп инде. Яхшы. Руслан, ничек? Минем бер теге ничек дип әйтим? Ничек әйтсәм дә яшерен бадрын түгел. Минем өйдәгеләр язганда ничәгәнне белмиләр дә ул теге җыр өлкәсендә. Чөнки миңа анда ул өлкәдә җыр язганда миңа лишмә мишә әйтмәсеннәр. Комачауламасыннар. Шул вакытта минем ул күпкә уңышлырак, күпкә теге отышлырак килеп чыга. Димәк, җыр язганда синең янәшәдә кеше булырга тиеш түгел. Менә үзенчәлекле кара син аны. Айзат әфәнде, сездә? Минеке дә почти шундый. Минем бүлмә кыз инде кияүгә киткәннән соң ул бүлмәгә минеке дип әйтергә кирәк инде. Шул бүлмәгә керәм дә, әгәр дә ишек ябык булса инде, димәк, атагыз моңлана. Җырлый, ул була инде сәгать кичке 10-нан соң уйнарга ярамаса да 10-11 яртыла була качагында өйдә булса инде. Гастрольдә, хезмәттә булмасак. Шулай язабыз. Андый-мондый инде хатын керә калса инде, хатынның фикере шундый.
Менә бу җирен былай сузып бетермә, менә бу җирен күтәрмә. Һәм менә бу җирен кышкыртма. Һәм бу җыр тумыйда калырга мөмкин бу очракта. Запросто. Яшәгән кенә менә төрлечә җәмәгать. Иҗат. Аны бер иш атып булмый. Яхшы егетләр, Солдан 16 сан 5 хәреф. Мәкаләйдән бер сүз төшеп калган, бу сүзне табырга кирәк. Той күрке кем белән? Кунак. Кунак. Димәк басабыз. Кунак. Руслан Кунак җавап дөрес албатта. Егетләр, менә мин игълан иткән теге авыр сорауга да килеп җиттек. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 балл иясе булачак. Өстән аска 13 сан 5 хәрефтән торган сүз. Румын һәм молдаваннарның халык оркестры. Бездә бу сүзнең мәгънәсе башка. Дөньяның, горизонтның менә төп яклары. Менә шул якка барып кайтабыз әле. Дип сөйләшәбез. Тагын бик матур иттереп әдәби итеп әйтәсе килсә, шушы сүзне тартып чыгарабыз инде. Руслан, Тараф. тараф. Менә шул тарафтан килә берәү. Телешендә Шаулы торабыз. тарафларына барып кайтыйк әле дибез. Җавап бирәсез, Руслан Галимуллин. 2 балл ясый. Яхшы егетләр, барабыз алга таба. Солдан 19 сан 7 хәрефтән торган сүз. Район карамагындагы шәһәр 167 чакрым ераклыкта урнашкан. Ул Казаннан Ныкрат елгасы буендагы пристань да бар, анда Мамады. шулай ул мини Илфир Искәндәров Мамады. Барабыз алга таба. Солдан 17 сан 4 хәрефтән торган сүз. Тагын да бер Татарстан картасына күз салабыз сезнең белән. Орша һәм Биектау районнары белән чиктәш район. Руслан. Бу минем район бара диш, бу Әтнә. Бу нәкъ шулай Әтнә районы. Руслан Галимуллин җавап дөрес. Руслан, син инде автор, башкаручы, монсы бер күп кенә җырларыңны инде Салават абый башкаруында да ишеткәнебез бар. Аңа да инде шактый гына җырлар иҗат иттең. Бүгенге көндә дә актив рәвештә эшләнеп барамы бу шәхес белән? Шунда гына әйтеп үтим әле, бер генә әйтеп үтим әле. Менә зәңгәр экраннан тегәндә халык шулай дип әйтә инде. Сорау түгел. Җырчыны танытама. Или җырчы җырны танытама. Менә Салават абыйга биргәнчә ул җырларны мин үзем җырладым. Шуннан күпмедер вакыттан соң Салават абый ишетеп, Салават абыйга берилде ул җырлар. Салават абый яратып, менә бик уңышлы гына башкарды. Теге инде еракка китеп кенә алам, Салават абый шикелле җырны тамашачыга тәкъдим итүче юк. Аны шикелле тәкъдим итә белүче кеше юктыр дип уйлыйм әле мин. Ул нинди генә җыр булса, аны инде ул теге җырлый башлагансы җырны үзе тыңлыйсы килә. Шуңа менә минем җыр ул инде Салават абыйдан бүтән төрле итеп яңгырый. Бүтән төрле яңгыраш, бүтән төрле Ахаң белән? Аханың бүтән төрле бер образ барлыкка килә ул җырда. Менә шушы мезгилдә Русланның җыры, Руслан Галимуллин иҗат иткән җыр, Салават абый репертуарында да бу җыр бар. Автор башкаручы Руслан Галимуллин. Тыңлыйбыз. Ашыкма үтмәсин, сабыр ит азгына. Яшьлек ул яра түгел, тоташ назгына. Зәбдәңгәр күзләрне күрмичә үтмәсин. Ашыкма яшь гомер, әйтмичә китмәсин. Яшь гомер яшьлегем үтмәшин. Ялкынга син ташлап китмәшин. Йөрәгне яралап Телегәләп тәрнитеп үтмәшин. Кая дип ярсынып ашкынасың гомер. Яшьлектән китмәсен, яшьнәсен яшь күңел. Гомерләр тавыннан карыйбыз моңаеп. Китмик без яшьлектән, яшик гел елмаеп. Яшь гомер яшьлегем үтмәшин. Ялкынга син ташлап китмәшин. Йөрәгне яралап гомергә, телгәләп тәрнитеп үтмәшин.
Ашықма өтмәсін сабыр ит азығына, яшілік ол ярату гел тұташ назығына. Сәпсәңгәр көзләріні көрмешә өтмәсін, ашықма яш ғымыр әйтмешә кетмәсін. Яш ғымыр яшілігім өтмәші, ялқынға син ташылап кетмәші. Йөрәгіні яралап ғымырға, ділгәләп әрнетіп өтмәші. Яш ғымыр яшілігім өтмәші. Рәсима Ғарифуллина сүзләрендә Руслан Галимуллин үзе иҗат иткән җырны үзе башкарды. Барыбыз да таныган, белгән җыр Яш гомер һәм әлбәттә бу җыр Русланга 1 балл алып килде. Алга барабыз Сулдан уңга 18-нче сан 5 хәреф. Шигырьдә төшеп калган сүзне белергә кирәк. Татар егетләре сугышмыйлар. Татар егетләре менә шушы сүзгә өстәлә инде бер кушымча. Руслан, Көрәш түгел микән? Cevap dürüst. Ruslан Галимуллин көрәш. Өстән аска 14-нче сан 5 хәреф. Кул җиһазы. Яссы туры пишмак сыман. Сапка утыртылган. Азат әфәнде? Көрәк. Көрәк, әлбәттә. Җавап дөрес. Барабыз алга таба өстән аска 15-нче сан 5 хәреф. Юл йөрү. Бер сүз белән генә әйтелә. Сәяхәт дип атарга мөмкин. Азат әфәнде? Сәфәр. Сәфәр җавап дөрес. Азат әфәнде бу батасы китә. Егетләр, сәфәр дигәннән кыска гына сорап, сәфәрләргә еш чыгарга туры киләдер инде. Руслан инде гел юлда диде. Иң ерак барган сәфәрегез. Төркия бар. Менә машина белән. Машина Рульдә. белән Мәскәү, Башкирия, Мәскәү, Башкортстан. Башкортстан. Шул яклар инде. Шул яклар. Руслан, Ял итәргә Мисыр илләренә барырга туры килде. Машина белән рульдә шул Мәскәүдән ерак китә алган юк. Шул Мәскәү асты шәһәрләре. Менә иң ерак шул. шул якларга йөреп торырга туры килә. Тагы бер кызык факт өстим әле. Әйдә. Менә минем машина белән йөрим бит инде, машина белән йөрим. Иң ерак сәфәр дип әйтү дөрес түгелдер инде ул. Минем пробег миллион. Минем йөргән кеше юктыр инде ул. Машинада миллион. Машинада миллион. Җир шарын 40 тапкыр әйләнеп чыккан кебек була ул. Ага. Менә бу теге мактаныйм менә, мактанып булсын. Әйе, шулай. Сәфәр бит инде. Сәфәр бит инде. Саны китсәгенә 1 миллион чакрым машина. Во, бу. Әле йөри әле нормально, Аллаһка шөкер. Азат әфәнде? Быел иң сөйүнчесе, ниһаять гаиләбез белән балаларны алып, кияүне, кызны, малайны, 2 гаилә бик матур итеп Кырымга барып кайттык. Хезмәттә килгәндә инде без иң ерагы Сахалиндер. Сахалинга бардык. Сахалин бик шады, бик күңелле. Германиядә, Франкфурт шәһәрләрендә, Дрезден шәһәрләрендә булдык. Дагестанда. Әйе. Шулай. Иң ерак точкалар шулай. Иң ераклар шулар. Егетләр, кайларда гына булсагыз да, рульдәмесез, сәфәрдәме, сәяхәттәме, ялдамы, иң мөһим исән сау булыйк һәм исәнлектә гаиләләр белән, дуслар белән, якыннар белән исәнлектә күрешүләр насыйп булсын. Егетләр, бер генә сорау калып килә. Сулдан уңга 20-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Тәнкә канатлылар, бүҗәклеләр отряды вәкиле. Күбәләк. Галәмәт булды бу. Минем иши шаклы ярдәмгә килгәннәр дип торайдан. Илфир Искәндәров Күбәләк җавап бирде. Шуннан да бер мәҗлестә, бер бәйрәмдә Күбәләк җырыннан башка узмый. Моны барыбыз да беләбез. Уеныбыз шушы мизгелдә тәмам булып килә. Кайсы уенчының күп балл җыйганын һәм җиңүчене игълан итәр вакыт. 6 балл иясе җырчы, баянчы, автор башкаручы Илфир Искәндәров. Һәм 9 баллга ия булды. Шулай ук җырчы, баянчы, үзешчән, автор башкаручы Айзат Шәйхелмәрдан. Һәм инде уеныбызның җиңүчесе 12 балл иясе, күп кенә җыр бәйгеләре лауреаты, җырчы, көйләр иҗат итүче Руслан Галимуллин. Егетләр, уенның иң рәхәт мизгеленә килеп җиттек.
Минем бик яраткан мезгилләрем ул да булса бүләк киштәсе, бүләк тарату. Шуңа күрә сезне бүләк киштәсенә чакырам. Илфир, рәхим итегез. Шарыбыз менеп китте, һәм инде ул килеп төшә. Икенче санга. Шушы чәйнекне алып чыгып, чәйләр куеп, рәхәтләнеп җырлар иҗат иткәндә, шушы чәйнектән тәмле чәйләр ичкәндә бер искә алырсың, башваткыч тапшыруын, Татарстан Яңа Гасыр каналын, шушы бүләк синең кулларга тапшырылыр. Рәхим ит. Рәхмәт. Үземнең сәламнарымны җиткерәм, хөрмәтле авылдашларга, әтиәниләремә, туганнарыма, һәм дә кемнәр мине таный. Барыгызга да күп сәлам, башватыштан. Азат әфәнде, рәхим итегез янәшәмә. Китте шарыбыз менеп, һәм инде ул бездән килеп төшә. 9-нчы санга. Азат әфәнде, шушы тапшыру дәверендә инде сезне күп яклардан ачтык. Егет кешегә 70 төрле һөнәр аз дигән мәкаль астында сезнең хәтта тәртипле итеп, матур итеп чәч алуыгыз хакында да яңгыраттыгыз. Гомумән, тормышыгызда, көн күрешегездә кирәкле җиһаз булыр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Bütün туганнарыма, әниемә, энекәш-сеңлекәшләремә һәм иң якын дусларыма, якташларыма күп сәламнар. Уйнабызның җиңүчесе Руслан Галимуллин. Рәхим ит. Руслан, мәйданыбызга. Без инде җиңүчегә шорлар аттырып тормыйбыз. Шуңа күрә рәхим ит, бүләкне кабул итеп ал, җиңүчене котлыйбыз җәмәгать. Кемдә кем иң күп бал җыя, бу уенчыга супер уен тәкъдим ителә. Тәкъдим өчен рәхмәт. Юктыр, наверное, чөнки нишләп дигәндә, булган эше критик. Машинам бар, йөргә Аллага шөкер, бүтәннәргә калдырыйк. Зур рәхмәт. Монысы өчен дә зур рәхмәт. Мен тапшыру өчен зур рәхмәт. Котлыйбыз, Руслан Галимуллин уеныбызның җиңүчесе. Барыгызга зур сәламнар, якыннарыма, дусларыма, әтиәнигә. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз, ширләмәгез. Исән сау, бәрәкәтле, матур тормышларда яшәргә Ходай насыйп әйләсен барчагызга да. Зур рәхмәт. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнәм икән. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнәм икән. Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрәм икән. Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрәм икән. Хөрмәтле тамашачылар, менә шушы югары ноктада без сезнең белән бүгенгә башваткыч тапшыруын төгәллибез. Җырлап яшәгез, күңелләрегездә җыр яшәсен, сау булыгыз!